Hayırlı erте, efirde Tataristan yangalıkları stüdiyada Anya Gıbadullina bizning bugungi çıkarılışta. Fermerlar jilek üstüre sanksiyalar şartlarında jilek jemiş üstürüşçiler nişik işli. Tatar tilinde işlevşi radyostansiyalarının kileşegi nindi Tataristan Jurnalistler Birliği'nde tügerek üsteli oturuşu uzdı. 11 iyunda Abdullah To'qayning Qozondagi muzeyinde muzey kuni belgilab o'tildi. Qonaqlarga narsalar taqdim etilsin. Tataristan prezidenti Rüstem Minnihanovga Respublikada oldingi injener maktablari proyektini buluşirga taqdim etdiler. Sifirli o'sishga yordam etu assotsiatsiyasi Soveti raisi Rifqat Minnihanov prezident bilan uchrashuvda shunday boshlang'ich bilan chiqdi. Oldingi injener maktablari bulduru zo'r предприятияларni o'qituv ham fanniy o'zaklar bilan kooperatsiyalar uchun maksimal shartlar buldirga mumkinlik beradi. Biznes bilan tig'iz xizmatdashlikda startup studiyalar borliqqa kelu turida da сөйләштеләр. Uyshiratында Rüstem Minnihanov Tataristanның ilning fanniy texnik o'sishine kiritgan өлешін belgilab o'tdi. Kelesi saatnada 15 iyunda Tataristan Davlat Совeti o'tirishi bo'la. Parlament prezidiumi shunday qaror chiqardi. Deputatlar uzgan yil uchun respublika byudjetin to'lisincha raslarga hisob tuta. Hisob palatasi vakillari o'z ishlari turida сөйләшәк. Shulay uq parlamentariylar Tataristan bilan Boshqirdiston ham Chuvashiston shiklarining o'rnashu o'rni turida kelishuv qabul etilgan niyatli. Kadrlar masalasida qaralan xalq ishonchlari Oleg Koropchenkoning vakolatlarini vaqtidan oldin to'xtatishga hozirlanadi. Prezident onun kandidaturaсын vitse-premyer Sanagat hem Savdo ministrligi boshlig'i vazifasına kiritdi. Bu qarorni shulay uq parlamentariylar kelishtirga tiyish. Bundan tыш Davlat Совeti Rossiya Jinoyat kodeksida narkotiklar taratgan uchun jazoni qat'iylashtirishga qog'ilishli o'zgarishlar kiritirga hozir. Халыкны борчый торган мәсьәлә, хөкүмәт тәкъдимнәре, президент тәкъдимнәре менә бүгенге ситуацияга карап ничек иттереп халкыбызга ярдәм итәргә, ничек иттереп үзебезнең икътисадны менә шулай иттереп төрле яктан бүгенге көндә ярдәм күрсәтү мәсьәләләре. Бүген президиумда менә балалар жал бит инде каникулда хәзер балалар лагерьлары ничек иттереп эшли, ничек анда тәрбия бара, ничек анда аларның әйтик ашамлыклары, ризыклары, башка мәсьәләләр менә тәрбия итү бит инде лагерьда да тәрбияләү кирәк. Анда да үз-үзенә калдырып булмый булган балаларны. Төрле яктан карап, бүген карар кабул иттек. Жей тәмле һәм файдалы җилекләр чыры. Яшелүзән районындагы фермер хуҗалыгында 30 гектарда җиләк кызыл карлыган үстерәләр. Кырлардан барлыгы 120 тонна җиләк җыярга ниятлиләр. Барлыгы 17 төрле сорт. Фермерлар санкцияләргә эләкмәгән, тәэмин итүгә бәйле проблемалар юк. Чыгымнар зур булганга бәяләре дә арзан түгел. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Тиздән бу түтәләрдән кызарып пешкән җиләк җыярлар. Әлегә басу яшел төстә, салкын яз уңышның өлгерүен соңартты. Үсентеләрне Италиядан кайтартканнар. Санкциялар һич тә комачауламаган. Машиналар рекордлы срокта бер атна эчендә кайтып җитә. Быел бездә билгеле борчулар булды. Шулай да без бөтен проблемаларны хәл иттек. Үсемлекләр бик яхшы сыйфатта кайтарылды. Без алар белән дустана мөнәсәбәттә 10 ел эшлибез. Санкцияләргә бәйле рәвештә безгә бернинди дә проблемалар да тудырмыйлар. Үсентеләрнең бәяләре үзгәрмәгән, ә менә логистикага бәяләре арткан. Россия ашламалары магний, кальций, калий һәм бор бәяләре кыйммәтләнгән. Сатып алучыларны да үзгәрешләр көтә. Минемчә, бездә продукт бәясе кыйммәтләнсә, ул кулланучыга сизерлек югары булмаска тиеш. Без аны тоткарларга тырышабыз. Узган ел җиләкнең килограммы 300 сум торса, быел 350 сум булыр дибез. Яшелүзән районының бу хуҗалыгы продукцияны нигездә республикага һәм Мәскәүгә җибәрә. Беренче җиләкләр кибеттә 1 июльдә күренер дип уйлыйлар. Бизнес өчен катлаулы чорда фермерлар киңәергә җыена, маркетплейсларга чыгарга һәм өстәмә фирма сату урыннарын ачарга ниятлиләр. Азилә Батырханова, Ия Кислицына, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Яшелүзән районы.
Башкаланың Химград технополисында термопласт җитештерү буенча уникаль импортны алыштыручы технологияны тәкъдим иттеләр. Әлеге материал авиация һәм ракета галәм сәнәгатендә киң кулланыла. Казан галимнәре полимер әзерләү технологиясын эшләгән, элек аны чит илдән сатып алалар иде. Технологияны әзерләүгә 2 ел вакыт киткән. Җитештерүдә Россия чималы кулланыла. Татарстан журналистлар берлегендә түгәрәк өстәл утырышы булды. Анда татар телендә эшләүче радиостанцияләрнең хезмәткәрләре катнашты. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Телевидение барлыкка килгәч, радио бетәргә мөмкин дигән сүзләр элек гел таралган булган. Шулай да бүгенге көндә радиолар һәм аларны тыңлаучылар күп. Татарстан радиосына 95 ел, аны тыңлап 5 буын үсте. Түгәрәк өстәлдә әйтелгән фикерләр тамашачылар санын арттырырга, булышырга мөмкинлек бирер. Монда бер фикер ошады, ул безнең Тәүфик Омарҗанович авызыннан яңгырады. Радио әле тормыштан да алгарак барырга тиеш дигән. Бу чыннан да шулай. Безнең тыңлаучыларыбыз белән төрле элемтәләр булдыру мәсьәләләре каралды. Бу шулай ук бик мөһим социаль челтәрләр белән эшләү. Һәм инде аннан соң бүгенге яңа темалар, яңа тавышлар эзләү, яңа кадрлар җәлеп итү. Бу сөйләшү кирәк иде әлбәттә. Чөнки мондый сөйләшүләрдән ниндидер чишелеш табырга була. Тыңлаучылар радиога тартылсын өчен аларны мавыктырырга, кызыксындырырга кирәк. Яңа контент уйлап табу өчен бюджет кирәк. Шул исәптән грантларда. Instagram ябылгач, радиостанцияләр ВКонтакте социаль челтәрендә тагын да активрак эшли башлады. Бүгенге көндә радио ул сөйләп торган фон гына түгел, ул FM дулкын гына түгел. Без бүгенге көндә инде интернет мәйданнарга да чыгарга тиеш. Ул социаль челтәрләр дисеңме, интернетта тыңлау мөмкинлеге дисеңме, һәм менә бүгенге көндә Аллаһка шөкер барысы да эшләнеп килә. Менә яңа гына ТТВР дигән индустриаль площадка барлыкка килде. Анда инде татар телендә сөйләүче телевидение һәм радиоларны карарга була. Бу тыңлаучыларга радиодан җиткерелгән мәгълүматны тизрәк кабул итәргә, җайларга кабул итәргә мөмкинлек бирә. Һәм менә бүгенге җыелуның төп сәбәбе дә киләчәктә радиога нинди юнәлештә хәрәкәт итәргә кирәк. Безнең радиода хәлләр әйбәт, Аллаһка шөкер. Саба дулкыннары радиосы ул сөйли. Аның быел оешуына 22 ел. Гомумән Сабада инде радио оешуга ул бик күп еллар, 1938 елда бездә җирле радио эшли башлаган. Менә шуның 42 елында мин эшлим инде. Радио 24 сәгать сөйли. Атнага 52 исемдә тапшырулар һәм сәхифәләребез бар. Бүгенге көндә татар телендә радиолар эшли әле. Тыңлаучыларның машинадан телефонга, акыллы станциягә, социаль челтәрләргә дә күчеп эшләү мөмкинлеге бар. Киләчәктә тыңлаучыларны кызыксындырырлык, үз артларыннан ияртерлек, заманча тапшырулар артыр дип өметләнергә кирәк. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яулыклары. Татарстанлылар балалар лагерларына 42 мең юлламаны бушлай ала. Аларны сәләтле укучыларга, күп балалы һәм матди яктан ярдәмгә мохтаҗ гаиләләргә, шулай ук катлаулы тормыш хәлендә калучыларга тапшыралар. Быел өстәмә рәвештә үсештә үзенчәлекләре булган балаларга да юлламалар бирелә. Республикада барлык лагерларда диярлек инклюзив сменалар өчен җайлаштырылган. Җәй җитү белән травма алу очраклары арткан. Балалар һәм яшүсмерләрнең электр самокатларыннан егылулары теркәлгән. Самокатта йөргәндә быел 49 бала имгәнгән. Бу фактлар профилактик чараларга игътибарны көчәйтү кирәклеген искәртә. Шәфкать утаршы 7 яшьлек Рамзан Харисовның һәр адымын җентекләп күзәтә, йөрергә булыша. Саксызлыгы сәбәпле ул авыр травма алган, җәрәхәтләре әле дә сызлый. Ехал на самокате, и когда я выезжал, какая-то машина встала, и мне пришлось переезжать. Самокатта йөргәндә малайны җәйрүләр кичүендә бәрдерәләр. Травмала, гипс салалар. Кимендә 2 атна каникулын хастаханә ятагында үткәрергә мәҗбүр. Гомумән, соңгы вакытта балаларның яраткан транспорт төре катнашындагы аварияләр арткан. Күбесе республика клиник хастаханәсенең травмпунктында дәвалана. Еш кына самокатлардан егылганда нәкъ менә терсәк буыннары травмалары була. Бу бик катлаулы буыннарның берсе. Ул хәтта тулысынча торгызылмый да. Буын функцияләренең 10% кими, ул көчсезләнә.
Günler жылыткач самокатларда йөрүче балалар күбәйде. Юл транспорт хәрәкәтләренең артуы да шуңа бәйле. Татарстанда ярты ел эчендә генә дә самокатлар катнашында 8 авария булган. Самокатта йөрүчеләр катнашында килеп чыккан аварияләрнең төп сәбәбе тоелган урыннарда йөрү, светофор утына игътибар итмәү. ЮХИДИ идарәсе электр самокатларында йөрү кагыйдәләрен бозучыларны административ җаваплылыкка тарту буенча эш алып бара. Ике көпчәкле транспорт чараларына кагыйдәләр катгыланды. Самокат арендага 16 яшьтән соң гына бирелә. Балалар өйдә уйнаганда да сак булсыннар иде. Бәрелеп, егылып, травма алырга мөмкиннәр. Ата-аналарның контроле кирәк. Белгечләр балаларны урамда ялгызларын калдырмаска, кагыйдәләрне катгый үтәүләрен истәренә төшереп торырга киңәш итә. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Линар Гизатуллин, Татарстан яңалыклары. 10 көн эчендә 17 миллион сум әҗәтне кайтарганнар. Суд приставлары Татарстанда бурычлы кешеләрдән шуның кадәр акча алган. Бу хакта хөкүмәт йортында узган чарада әйтелде. Шулай ук суд приставлары балаларга Бөтен Россия мәгълүмати акциясенә дә йомгак ясалды. Күп балалы ананың алиментлар буенча бурычы 2 миллион сумга җиткән. Җәза итеп мәҗбүри эшләтү билгеләнде. Суд шундый карар чыгарды. Бу түләмәүчеләрнең бердән-бер мисалы түгел. 23 майдан 1 июньгә кадәр приставлар бурычларны түләттерү турында 2000-нән артык карар чыгарган. За 10 дней проведения акции судебные приставы взыскали порядка 17 миллионов рублей. Акция үткәрү вакытында приставлар 17 миллион сумга якын акча түләттергән. Шуңа бәйле рәвештә мәҗбүри үтәтү чараларын күргән. Банкларда акча түләтү турында 2000 карар чыгарылган. Ваемсыз ата-аналарга карата башка ысуллар да кулланыла. Кыйммәтле әйберләрен кулга алганнан яки чит илгә чыгуны тыйганнан соң үз балаларына акча шунда ук табыла. Бу чаралар да үтемле булмаса, бурычлы кешеләрне җинаять җаваплылыгына тарталар. 500 человек привлечены к уголовной ответственности по статье 157 Уголовного кодекса. 500 якын кеше җинаять җаваплылыгына тартылган. Тик иң катгый чараларны да кулланырга, ата-аналарны җинаять җаваплылыгына тартырга туры килә. Леногорскида бер ир-ат үз керем чыганакларын яшергән. Җинаять эшен кузгаткач, шунда ук бурычын түләгән. Хәзер приставлар алиментлар буенча 26 меңнән артык эшне тикшерә. Быел бурычлылар исемлеге тагын 5000 кешегә тулыланган. Ел башыннан республикада бурычлардан барлыгы 239 миллион сум әҗәт кайтарылган. Ләлә Зайнуллина, Фируза Насырова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Шыгарылышыбызны дәвам итәбез. Казанда рус теле туган теле булмаган укучылар арасында рус теле буенча халыкара олимпиадада җиңүчеләр ачыкланды. Алар Татарстан, Чувашия, Мордовия, Әстерхан, Пенза, Казахстан, башка төбәкләрдән килгән 8-11 сыйныф укучылары. Олимпиада берничә этап язма һәм телдән биремнәрне үтәүне үз иченә алды. Язма турда балалар үзләренең фонетика, лексика, фразеология, стилистика һәм сөйләм теле буенча белемнәрен күрсәтте. Шулай ук Олимпиада катнашучыларның ялында күңелле итеп оештырдылар. Укучылар Казан музейларында, Зия утрау шәһәрчегендә булды. Башкаларның истәлекле урыннары белән танышты. Александр Сергеевич Пушкин исеме белән бәйле истәлекле урыннарны да карадылар. Олимпиадада Россиянең 20 төбәгеннән һәм бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләреннән 200-дән артык укучы катнашты. Казан циркында су, ут һәм яктылык дигән уникаль тамаша тамамланып килә. Аны караган сайын карыйсы килә. Шуңа күрә тамашачылар кабат билетлар сатып алырга ашыга. Россия циркының иң яхшы программаларының берсенең сире нәрсәдә? Цирк аренасында эш стихия бер-берсен туландыра. Аның нигезендә су, чын тылсынма тудыра. Тамашаны хәтта өлкәннәр дә аягүрә алкышлый. Хәзерге заман Гарри Гудини иң җаваплы мизгелдә югалып калмавын күрсәтә. Ул иң авыр богауны да буйсындыра. Бу сикерешкә әзерләнгәндә 2 минутка тынны кысып тордым. Сусыз караватка яткан килеш. Хәзер минут ярымга сузам. Репетициясез берничек тә булмый. Һава гимнастлары нәфис акробатика аша мәхәббәт хисләрен җиткерә. Труд – это каждый день репетиции, все доводить до автоматизма. Һәр сикереш өчен барлык һәм кеше мөмкинлекләре чигендә. Шаян клоуннар, сыгылма хәрәкәтле жонглерлар, гимнастлар. Һәр артист дөньяның иң абруйлы премияләре иясе. Каждый год мы придумываем какие-то новые костюмы. Без ел саен яңа костюмнар уйлап табабыз. Мода алга бара. 1-2 елдан соң кабат яңалары кирәк була. Бу даими процесс. Анатолий Соколның чынбарлык белән хыял шикләрен берләштергән проекты тәмамланып килә. Берничә генә чыгыш калды. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.
Россия Ислам дөньясы Казан саммит 2022 13-ші халыкара иктисади саммит тәсирендә Казанда дипломатик клуб барлыкка килде. Әлеге клуб Татарстан башкаласында урнашкан консуллыкларда эшләүче аккредитацияләнгән дипломатлар аралашу мәйданчыгы. Оешуларына аз гына вакыт үтүгә дә карамастан уртак мәдәни шәнлек даими агымга куелган. Шул исәптән татар һәм казак халкының милли аш-су әзерләү үзенчәлекләрен өйрәнгәннәр, күптән түгел төрек халкының иртәнге ашы тәкъдим ителде. Төрек ризыклары белән Мөршидә Җиһан таныштырыр. Әнә шулай «Günaydın» дип исәнләшә иртән төрек халкы. Хәерле таң, хәерле таң, хәерле иртә дип исәнләшүчеләр дә булды. Чөнки бүген биредә Казакъстанның, Үзбәкстанның Казандагы баш консуллары һәм Россия тышкы эшләр министрлыгы вәкилләре очрашты. Аларның барысында Төркиянең Казандагы баш консуллыгы иртәнге ашка чакырган. Zeytin çeşitlerini, peyniri, reçelleri... Менә шушыларны ашыйбыз инде иртәнге аш вакытында. Төрлечә әзерләнгән зәйтүн җимеше, сыр, җиләк җимеш кайнатмалары. Менә монысы безнең мәшһүр симит. Төркиянекеннән һич кенә дә аерылмый. Бик оста пешергәннәр. Монысы әлбәттә төрек чәе. Бездә шушындый иртәнге аш кырылгач, ашамасаң да туйган кебек буласың дип әйтәләр. Милли аш-су теләсә кайсы халыкның тарих көзгесе төрек халкының иртәнге ашын хәтерләткән беренче истәлекләр Солтан Баязит II идарәсе вакытына карый. Шул чакта ук бал, каймак, сыр, йомырка иртән ашалган. 50 ел чамасы элек иртән аш, төрекчә әйтсәк, чорба да ашалган. Төркиянең Казандагы баш консулы Исмәт Ирикан Төркиянең кичерәк шәһәрләрендә, авылларында сакланган, әмма хәзер тиз әзерләнә торган ризык гадәткә кергән дип сөйләде кунакларга. Мен беренче тапкыр менә белдем тоже төрекләрнең завтраклары бар икәнен. Исмәт бей ул бик әйбәт эшли Казанда. Күптән эшли инде. И без бик тә шат, что Казанда андай генераль консул булган. Иртәнге ашның төп ризыгы йомырка тәбәсенә ошаган мәнәмән. Аны суган турапта, сугансыз да теләүчеләр казылык белән дә әзерли. Төрекләрнең мәнәмәне кунакларга бик ошады. Баш консулга рәхмәт әйтәбез. Сол инде айта кездесеміз, солай бергә отырабыз. Мондый милли традицияләргә багышланган чаралар безгә берләшергә ярдәм итә. Шушы көннәрдә үзбәк пылавы пешерергә өйрәтәм дип белдерде Үзбәкстанның Казандагы баш консулы. Bu kabi tadbirlar ko'paysin Qozon shahrida. Yaqin kunlarda O'zbekiston bosh konsulxonasi hamda shunaqa kabi tadbir o'tkazish rejalashtirilgan. Men o'zim shaxsan O'zbekistonni hamma biladi. Bizda juda bir yaxshi taomimiz bor, bu oshimiz. Qozonda яшәгәч, төрле илләрнең консуллары татар милли ризыкларына да тиз ияләшкән. Tatar mutfağı bize çok yabancı bir... Татар аш-суы безгә ят түгел. Хәлә җефетем белән камыр ризыкларын бик яратып ашыйбыз. Иң тәмлесе өчпочмак. Ит ризыкларын да үз итәбез. Татар белән төрек халкының теле бер, дине бер, ризыкларыбыз да уртак. Охшашлык бик күп. Шуңа күрә үзебезне Казанда өебездәге кебек хис итәбез. Иртәнге аш төрекчә кахвалты дип атала. Димәк, без кахвә астына кала торган ризык ашыйбыз дигән сүз. Аннары кахвә белән сыйлансаң да була. Ашаганнан соң эчкәч сәламәтлеккә дә зыян килми. Төрекләрнең иртәнге ашлары Ван төбәгендә аеруча мәшһүр. Хәтта Гиннес рекордлар китабына да кертелгән. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. 11 июньдә Габдулла Тукайның Казандагы музейында музей көне билгеләп үтелә. Җәйге каникулларда музейда мәктәп балалары һәм туристлар өчен төрле тематик экскурсияләр, очрашулар, тамашалар да оештырыла. Тукай музей җитәкчесе Гүзәл Төхватова Татарстан радиосының иртәнге турдан-тур эфирында шуларның барысы хакында тәфсилләп сөйләде. Музей фондын тулыландыруда соңгы вакытта башкарылган эшләргә тукталды. Тукай мирасын барлау буенча радио тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җавап бирде. Студия кунагы безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Гүзәл ханым, хәерле иртә.
Исәнмесез? Быел музей көне ничегрәк уза? Габдулла Тукай әдәби музейы үзенең тамашачыларын беренче тапкыр 1986 елның 11 июнендә кабул итә. Без инде һәр елны әлеге көнне Габдулла Тукай әдәби музееның туган көне буларак билгеләп үтәбез. Без әлбәттә шул көнне дә һәм июнь аеның һәрбер көнендә дә без ялсыз эшлибез. Тамашачыларыбызны музейда көтеп калабыз. Анда экскурсиялар оештырылачак, Тукай тормышы иҗаты буенча һәм әлбәттә инде Шамил йорты тарихы да бик күп тамашачыларыбызга кызыклы булыр. Тамашачыларыбызны 15 июнь көнне сәгать 3-тә Татарстанның халык рәссамы Мөдәррис абый Минхаҗевның күргәзмәсенә чакырабыз. Анда милли темага багышланган эшләр тәкъдим ителәчәк. Бу эшләрдә инде рәссамның төрле елларда эшләнгән эшләре, шулай ук менә әле күптән түгел генә табадан төшкән эшләре дә безнең тамашачыларыбызны сокландырыр дигән теләктә торабыз. Каникулларда балаларга нинди экскурсия тамашалар тәкъдим итәсез? Габдулла Тукай әдәби музейында гомумән июнь аенда балалар бакчалары, лагерьлар өчен бик күп кызыклы чаралар оештырыла. Мәсәлән, Сабантуй бәйрәменә багышланган чара ул әлбәттә инде Габдулла Тукайның исемдә калганнар автобиографик повестендагы Сабантуй турында хатирәләре белән бергә үрелеп барачак. Шулай ук Тукайның башка персонажлары Шүрәле, Су анасы Мяубикә белән экскурсиялар, мавыктыргыч уеннар да тәкъдим ителә. Без аларга да үзебезнең тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Җәй айларында чараларны онлайн трансляцияләү буламы? Чараларга онлайн трансляция булмаячак июнь аенда, чөнки анда İşte bəytim, daimi rəvişdə türlü ayırım tərkimlər bilən işlənə тұрған şaralar, muzey turundağı məlumatlarını biz özümüzün Vkontakte şillərində həm internet saytımızda da birib barabız. Anda əlbəttə muzey tarixi turunda da, muzeynin qiymətli yetkərləri turunda da, şulay Tукай premiyası laureatları haqqında da türlü audio, video materiallar həm fənni məlumatlar təqdim edilir. Тукай мирасын тулландыруда эшләр ничегрәк тора? Гомумән музей дигәндә инде без экспонатларны туплау, саклау, өйрәнү һәм тәкъдим итүне күз алдына тотабыз. Габдулла Тукай әдәби музейында менә бу 22 елда гына 21 елда дип әйтим, шул 2 елда Тукайның үзе исән вакытта чыккан китаплары, шулай ук Тукайның төрле телләрдә, төрле шәһәрләрдә нәшер ителгән китаплары тапшырылды тамашачыларыбыз тарафыннан. Аннан соң күренекле рәссамыбыз Байназар Әлмәновның Тукайның Шүрәле әсәренә ясаган иллюстрацияләре безнең фондларыбызны байытты. Шулай ук инде тагын бер тармак, ул даими рәвештә тулыланып килә торган тармак, Тукай премиясы лауреатларының шәхси ядкәрләре һәм шулай ук аларның Тукай премиясы алган эшләре, китаплары безнең фондларда бик кадерле ядкәрләр булып саклана. Музейны карарга килергә, мәгълүматлар алырга теләүчеләр кайчан мөрәҗәгать итә ала? Тукай әдәби музейы Иске Татар бистәсенең Казан үзәгенең инде бик матур йортында, Шамил йортында урнашкан. Ул Тукай урамы 74-нче йорт. Безнең телефоныбыз 590 86 67. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге телефоннарга шалтыратып сез экскурсияларга, музей бәйрәмнәренә языла аласыз. Һәм әлбәттә инде без сезне һәрберегезне безнең музейда көтеп калабыз. Без һәрбер тамашачыга шат. Гүзәл ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Габдулла Тукайның Казандагы музей җитәкчесе Гүзәл Төхватова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.